أحب الوفاء بشان. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бер хадисендә безгә әйтә: "Талабул илми фаридатун аля кулли муслим ва муслима". Белем алу һәрбер мусульман хатын-кызга да, мусульман ир кешегә дә фарыз булып тора. Һәм әлбәттә, монда сорау туа. Бар дини белемнәр, а бар дөньяви белемнәр. Монда ничегрәк микән? Икесе дә мөһим. Ләкин мөһимнәр арасында тагын да мөһимнәре мөһимрәге булырга тиеш. Шуңа күрә иң беренче менә шул ике мөһим белемнәр арасында ул дини белем булып тора. Һәм менә шул дини белемнәр арасында галимнәр әйтәләр, иң беренче ул белем Аллаһ субхана ва тааля турында. Чөнки әгәр дә без белсәк Аллаһ бер икәнлеген кешегә аңлатсак, бер, бер яктан, икенче яктан ла илаһ иллаллаһ дигәндә без әйтәбез Аллаһыдан башка илаһ юк дибез. Ләкин монда мәгънәгә карарга кирәк, нинди мәгънә килә? Ягъни гыйбадәт кылуда Аллаһыдан башка шул гыйбадәткә лаеклы Аллаһыдан башка бернинди дә зат та юк. Ягъни Аллаһыдан башка без беркемгә дә бер нәрсә дә гыйбадәт кылмыйбыз. Бер сукыр кешене алдылар. Хәзер бу бер секундка күзе ачыла. Күзе ачылу белән әтәч күрә. Янәдән сукырая. Һәм менә сезгә сорау, ничек сез уйлыйсыз, әгәр дә менә шул сукыр кешегә без машина турында сөйләсәк, ул машинаны күз алдырга ничек китерер микән? Нәрсәгә охшатып? Әлбәттә, әтәчкә. Чөнки моның әтәчтән тыш бернинди дә белем юк. Без дә менә бу дөньяда яшәп, үзебезне күрәбез, хайваннарны, үсемлекләрне күрәбез, табигать күрәбез. Һәм әгәр дә без Аллаһ нинди дигән сорау бирсәк һәм шунарга җавап эзли башласак, вакытны әрәм итәбез. Ни өчен? Чөнки ахырда без Аллаһыны үзебез шикелле, үзебезнең сыйфатта күз алдыбызга китерә башлыйбыз. Ә бу бик зур хата булып тора. Шуңа күрә без Аллаһыны беркайчан да күрмәдек. Фәрештәләрне беркайчан да күрмәдек. Шуңа күрә күз алдыбызга аларны китерә алмыйбыз. Бу тыелып тора. Чөнки 100% 99 түгел, 99 90 да түгел, 100% без адашабыз. Чөнки яңа нәрсәне күз алдыбызга китерәсебез килсә, без элекке белемгә таянып аны китерәбез. Элекке белемгә охшатып китерәбез күз алдыбызга. Шуңа күрә Аллаһыны беркайчан күрмәдек һәм аны күз алдыбызга китерә алмыйбыз. Аллаһ субхана ва тааля бу ишекне ябып куя, монда фикерләмәгез ди. Ана физика, математика бар, эштә эшләгез, тырышыгыз, җәннәткә керлек дәрәҗәдә гамәлләр кылыгыз. Шуңа күрә сахабәләр күп очракларда сорау бирәләр иде. Я Расулаллаһ, безгә җәннәткә керер өчен нинди гамәлләр кылыйк? Тәкъдир турында да бик күп фикер, фикер йөртмәделәр. Аллаһ нинди микән дип дигән фикер йөртмәделәр үзләрендә. Нәрсә без җәннәткә керер өчен эшләргә тиешбез? Менә конкрет сорау, конкрет җавап. Һәм менә Имам Әхмәд әйтә шундый матур сүзләр, күз алдыңа нәрсә генә китерсәң дә, Аллаһ субхану ва тааля аның берсенә дә охшамаган. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе дә безгә хәбәр бирә бер хадисендә, «Э, бөтен нәрсә турында фикерләгез, ләкин Аллаһының үзе турында фикерләмәгез. Башка бер имам матур сүзләр әйтә, кем дә кем кешегә генә хас сыйфат белән Аллаһыны сыйфатласа, Ул диннән чыга, ул имансыз була. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ләйсә камислихи шәйъун ва һуас самиул алим." Аңа охшаш бер нәрсә дә һәм беркем дә юк. Ул бөтен нәрсәне ишетүче, күрүче зат. Тагын бер галим менә шул аятны аңлатканда шундый сүзләр әйтә: аның заты кебек бер зат та юк, аның исеме кебек бер исем дә юк, аның кылган гамәле кебек бер гамәл дә юк һәм аңа аның сыйфаты кебек бер сыйфат та юк. Без сезнең белән беләбез, мушрикләр. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә сорау биргәндә Аллаһ нинди дигәч, Аллаһ Тәгалә индерде. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кул хуаллаһу ахад. Аллаһу самад. Ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якул ләһу куфуан ахад. Әйт, ул Аллаһ бердән бер. Аллаһ мәңгелек, аңа бөтен җан иясе дә үзенең ихтыяҗы белән мөрәҗәгать итә. Ул тудырмады ва тумады һәм аңа беркем дә, бер нәрсә дә тиңдәш юк. Ихлас сүрәсе. Аятел Курси һәрбер намаздан соң укыйбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Аллаһу ла илаһа илля хуал хайюл кайюм. Ла та'хузуху синату ва ла наум." Аллаһы ана аннан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Ул тере кайюм, бөтен тереклекне карап, саклап, тәэмин итеп торучы зат аны йокым сорау һәм йокы да алмый. Бакара сүрәсе 255 аят. Һәм әгәр дә кеше әйтсә, юк, мин үземчә тырышам, үземчә, мин үземчә ышанам, ди, күп очракларда кеше. Я верю по-своему, ди, үземчә ышанам, ди. Ничек инде үзенчә ышанасын? Үзенчә ышана башласан, синең күзең алдында я сыер булачак Аллаһ Тәгалә, я кеше булачак. Иң зур дәрәҗә кеше булачак. Ә бу бит Аллаһны түбәнсетә. Һәм әгәр дә кеше барыбер үз юлым белән барам ди, үземчә тырышам, Коръәнгә карамыйм, пәйгамбер әйткән сүзләргә карамыйм, галимнәр әйткән сүзгә карамыйм дисә, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ва ман кафара фа инналлаһа гани ганиюн анил аламин." Кем дә кем имансыз булса, дөреслектә Аллаһ дөньядагы бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Аль-Имран сүрәсе 97 аят. Шуңа күрә әгәр дә кеше менә шул Аллаһ турында белемгә зур игътибар бирмәсә, беренчедән Аллаһка тиңдәш кыла башлый. Аллаһ дәрәҗәсендә берәр нәрсәне, берәр кешене ярата башлый. Мал, хатын, бала, Яисә берәр илаһ уйлап чыгара. Я икенче Аллаһыны берәр нәрсәгә охшатып күз алдына китерә башлый. Яисә Аллаһыны инкар итә башлый. Һәм әгәр дә менә шуларны кеше эшләсә, аның догалары да, кылган изгелекләре дә кабул булмас. Шуңа күрә Аллаһ турында белемгә без зур игътибар бирергә тиешбез. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм өстәү турында, җәннәттә тагын бер өстәмә җәза турында сөйли. Җәннәт әһелләре җәннәткә кереп беткәч, җәннәт әһелләренә мураҗаат ителер һәм алар әйтерләр: "Я Аллаһ, син безне җәһәннәм утыннан сакладың. Безнең йөзләребезне нур иттең, безне җәннәткә керттең, нәрсә тагын сорыйбыз, дигәч, Аллаһ Тәгалә үзен күрсәтер. Җәннәт әһелләре Аллаһыны күрү белән җәннәт ләззәтләре турында онытачаклар. Без әле, без әле җәннәтне күз алдыбызга китерә алмыйбыз. Нинди ул матур. Әле җәннәтне күз алдыбызга китерә алмыйбыз. Ә инде җәннәт әһелләре Аллаһыны күрү белән җәннәт ләззәтләре турында онытачаклар. Бу нинди дәрәҗәдә Аллаһ субхана ва тааля матур. Шуңа күрә Аллаһыны күз алдыбызга китерергә хакыбыз юк. Аллаһ беркемгә дә, бер нәрсә дә ошамаган. Аллаһ Тәгалә бар, әлхәмдүлилләһ. Нәрсә эшлик җәннәткә керер өчен? Менә шулай сорауларыбыз булырга тиеш тормышта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп әйләсә иде, шул сорау белән нәрсә без эшләргә тиешбез, җәннәткә керер өчен, яшәргә һәм безнең тормышыбызга, тормыш тәҗрибәсенә кертергә. Субханaka Аллаһу бихамдик ла илаһа илля ант. فأهل الوفاء كلو